Гомерләр кым сәгате тизлегендә агып, бәйрәм арты бәйрәмнәр алмаштырып узып киткәнен сиздерми. Шул чак чәчләргә бәсләр кунып, йөзләргә җыерчыклар йөгерә. Әмма бу бер генә дә иске кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче. Бүген 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Фәргать Рәшит улы Мунасыповка кагылышлы түгел. Чөнки еллар узу ир-атларны тагы да матурайтып, батырайта гына ди безнең халык. Күркәм юбилей бәйрәме уңаеннан бүген бар якыннарыгыз бергә җыелып, бәйрәм иртәсе оештырганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәшегез Дамира Калимулловна, әнисе Мукаррәмә Лутфиевна, апалары Наилә тормыш иптәше Гилдан, уллары Рамил, кызлары Лилия гаиләсе белән, Яңа Земница авылыннан сеңлесе Роза, бажагыз Наил, балалары Айрат һәм Динар гаиләләре белән җылы теләкләрен җиткерәләр. Язмыш камчысы һәр адам баласының төрле якка бөгелә дә суга диләр. Бер көн кояшлы аяз булса, икенчесе аның кара болыт тулы яңгырлы да булырга мөмкин. Шулай төрле көннәрдән бар гомерләргә үтеп киткәне сизелми дә кала. Алтыным минем яралы күңелемне төзәтеп, яшәешемә мәгънә истәр өчен бу дөньяга килгән иң гүзәл шәшкәм дип яза башлаган Дамира апа. Фәргатьнең торып уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына, йомшак булуына таң калам. Аның сыман акыллы кешеләр дә бу дөньяда юктыр дим. Без яшьли кавышмасак та, бер-беребез өчен туганбыз икәнне ачыктан-ачык аңлыйм. Борма гомер юллары башлап ике төрле якка ташлаган булсалар да, Хак Тәгалә әмере буенча без бүген бергә. Аллага шөкер, ике яклап балаларыбызны да уртак күреп, оныкларыбызны яратып яшәп киләбез дияргә кирәк. Һәм мин моның өчен бик шатланам. Таяныр тал тирәгем, күңелемнең күз карашыннан аңлаучым, йөрәк әрнәгәндә сусавымны басучымда син былбылым. Кадерлем, юбилеең белән котлап, беренчедән бик көчле яратуым һәм хөрмәт итү турында әйтәсем килә. Синең сыман көчле рухлы кешеләрне бер генә дә очратканым юк. Без булдырабыз дисең дә, тагын мине алга этәрәсең. Яшәр өчен миндә көч уятасың. Бар булуың өчен, миңа мәхәббәт бүләк итүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Укылган никахыбызга тап тидермичә, Ходай язган гомерләрне парлы килеш үтеп, балалар, оныклар бәхетенә дә шатланып яшик. Эшеңдә уңышлар, гаиләбездә тынычлык, йөрәгеңдә җылылык булсын. Бар бәла-казалар да безне уратып узсын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа шиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, яратамын сине бәгърем. Икәү бергә шәйләр салып куеп, утырабыз табын артында. Ни эшләр идек икән, әгәр булсак зур диңгезнең ике ярында. Язмышларны кеше үзе язмый, күптән иңә кеше язмышы. Ни кадәрле генә тырышсаң да, булмый ул башка узышы. Картлык иленең ишекләрен ачып, икәү бергә җаным керәйек. Кайгы, хәсрәт, бәхетсезлек, сөеклебез алда белмиек. Кадерле Фәргать, без дә бар теләкләргә ихластан кушылып, сине матур юбилеең белән котлап китәсебез килә. Тиз арада үз кешебез булып, һәр вакыт ярдәмгә ашкынып торып, ачык йөз, шат күңел белән каршы алып, озатып яшәгәнеңә бик зур рәхмәт сиңа. Алда да кызым, сеңлебез, апабыз белән гел бергә булып, парлы, тигез, озын гомер кичерегез. Ике яклап бала, оныклар сезне тик шатландырып кына торсыннар. Бездән иң изге теләкләр синең өчен. 60 яшьтә ир-ат корыш була. 60 яшьтә башлый яшәргә. Рөхсәт итсәң, батыр ир-ат диеп сиңа кадерлебез дәшәргә. Тормышыгыз тулы булсын һәр чак, якыннардан өең тынмасын. Ялгызлыктан башка бер кайчанда күңелкәең синең сулмасын. Хөрмәтле Фәргать Рәшитович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның сайлаган музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә, син бәхетле
Бармы тагын берәү синең кебек минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдә. Саклый белгәнгәме, шул ук хисләр миндә сакланган. Ярый әле сине миңа кадәр җирдә беркем эзләп тапмаган. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Итә алмас мине беркемдән. Алга таба атлыйбыз һәм алда Фәргать Рәшит улы Мунасыповны бала оныклары, Ульяновск шәһәреннән кызы Гөлнара, кияве Илдар, оныклары Сабина һәм Кәрим, Кротовкадан кодасы Әмирша, кодагысы Нурия, Ишеевкадан кызы Гөлия, кияве Фаил, оныклары Мадина һәм Малика, кодасы Рамил, кодагысы Гөлфия язган котлау хаты яңгырар. Кадерлебез, гаилә нигезебезнең тоткасы да, яклаучы да, саклаучыбыз да син безнең. Синең эшчән, ныклы, көчле канатыңа сыенып яшәвебез белән без бик бәхетле. Үз-үзеңне аямый, гаиләм диеп, балаларым, оныкларым диеп тырышуың тормышыбызга ышаныч, өмет, ям бирде. Тыныч хылкың, кешелекле булуың белән бүген гомернең алтын баскычына күтәрелдең. 60 яшендә төпле акыл һәм зирәклек туплаучы кешеләр күптер. Ә син безнең 25 яшьтә дә, 35-тә, 45 яшьтә дә шундый ук акыллы, зирәк, үрнәк гаилә башлыгы булдың. Безнең өчен яшәдең, барлыгың өчен мең рәхмәт сиңа. Әтиебез гадел дә, чамалы килеш кырыс һәм таләпчән дә. Ул шундый булганга без шөкер, бүгенге көндә илебез өчен кирәкле кешеләр булдык. Бүген инде синең үрнәгеңдә оныкларың да әкренләп үсеп җитәләр. Олы ихтирамга, хөрмәткә лаек булган әтиебезгә саулык, сәламәтлек. Дәнирә апа белән тигезлектә, кайгы хәсрәт күрми, безнең өчен олы терәк һәм бик тә кирәк булып яшәвеңне телибез. Сиңа карап сокланабыз һәр чак, күңелләрдә туа горурлык. Тормыш дилбегәсен нык тотасың, син күпләргә үрнәк булырлык. Гомерләрең озын булсын, әти, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә. Безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Котлы булсын әтиебез туган көнең. Балаларың сине тәбрикли. Шын күңелдән бары улы бәхет, зур шатлыклар сиңа дип тели. Гомерләрең синең озын булсын, саулыгың да булсын җитәрлек. Гомерләрең синең алда көтсен сыкланып тик аны үтәрлек. 2 кызың, татлы оныклар бар, тулы булды тормыш ягыннан. Барыбызның назын татып яшә, тәмен тоеп картлык чагыңнан. Хөрмәтле Фәргать Рәшитович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр кабат сезнең өчен генә яңгырый.
düşlerine şalar düşkende de yaşlık derdi balkı yüzünde merhametli duynak bulup sina Öşarga tarışan üzümde Ediye kaderle kışım Sinin göbüp yok şiir yüzünde Yaradım, sıkladım, koyğırdım Kızım deyip etken süzümde Barışılmasın barda yaxşı bolar Senin aşan aşına oklarıma Akıllı sözü bulgan kengeşlerin Yürek türlerinde saklarma kaderle kışım Sinin göbek yok şiir yüzünde Yaradım, sıkladım, koyğırdım Kızım deyip etken süzünde Yaradım, sıkladım, koyğırdım Kızım deyip etken Devam etip tapşırığa kelgen tagын bir kutlav selamen okuyup kitem. Аны sizge yakınlarıгыз, güzel turmuş ittəşi Bıhtiyar, balaları Bulat hem Amir, İldar turmuş ittəşi Gülnara, balaları Aydar hem Samir yazganlar. Bugün bizning barыбыз işinde ollu tantana. Әниебезнең ныклы терәге, безнең таянырдай кешебез Фәргать абыебызның матур юбилее. Инде ничә еллар без бер-беребез өчен бик якын һәм кадерле кешеләр булып яшибез. Әйтергә кирәк, безнең балалар Фәргать абыйны бабакай дип атыйлар. Атамый булмый да. Ул барыбызга карата да олы җанлы һәм йомшак күңелле. Кайчан гына әнигә килеп кермиек, ул күтәренке кәеф, ачык шат йөзе белән үз балалары сыман каршы ала. Утырып яннарда шәйләр ишеп сине тыңлый да, сорауларың булса җавабын, кирәксенсәң киңәшеңне бирергә дә кызганмый. Ә инде берәр авыр хәл килеп чыкса, ул иң беренче булып ярдәм кулын суза. Шуңа да безнең хөрмәтле, абруйлы якыныбыз булып саныйбыз. Синең михрибанлы, рәхимле, шәфкатьле, ярдәмчел булуыңны мең алтын сүз белән дә шәрехләп бетерү мөмкин түгел. Гаиләм диеп сөеп безгә бактың. Адым сайын горурландың. Хәзер инде оныкларыңа олы куаныч, ныклы таяныч син. Безгә кылган изгелекләрең килер көннәреңдә алларыңа бәхет келәмнәре булып ятсын. Сәламәтлек гомер буе юлдаш булып, тормышың гел куанычлы мизгелләрдән генә торса иде. Муллыкта, иминлектә, тигезлектә, татулыкта гомер кичереп, якыныбыз диеп өзелеп дәшәргә, бәхет кояшыбызны көн дә игелекләндереп, хөрмәтебезне белдереп торырга насыйп булса иде. Хәерле, озын гомерләр, күңел тынычлыгы, җан рәхәте телибез сиңа, кадерле кешебез. Мәңге рәхәт яшә, мәңге бәхетле бул. Хак Тәгалә язмышларны төрлесен төрле итә. Кемдер бик аз яши икән, кемдер йөзләргә җитә. Кайберәүгә тайлар кадәр бәхетләр насыйп була, ә кайсысы кайгыларга, хәсрәтләргә тап була. Бүген юбилейен көнне без сиңа сокланабыз. Шөкер Алла, тырыш язмыш үтә дип уйланабыз. Харамнардан ерак торып, хәләл малыңны җыйдың, үз гаиләңнең чын башлыгы, чын көтүчесе булдың. Бала оныклар сөенеп, кунакларга киләләр. Бабам, әтиебез диеп горурланып китәләр.
Теләгебез озак кына шулай бәхетле яшә. Бар якыннар булсын әле синең белән янәшә. Хөрмәтле Фәргать Рәшитович, юбилейгыз хөрмәтенә кабат сезнең өчен җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Яңа көнгә аяк бастык, Аллага шөкер. Кояшлымы, болытлымы, ул безнең гомер. Бу дөньяда без бар икән, юкка түгелдер. Йолдыз булып балкыр шаклар бәлки бүгендер. Эх дисәк тә, уф дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Дөньяны гөлләргә тирик алган кадәр. Эләшик йөрәк җылысын бир алган кадәр. Һәр яңа көн һәр кем өчен яңа мөмкинлек. Шаулап үтсен гомер юлы түгел үкене. Эх дисәк тә, уф дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Дөньяга кем генә килеп, кем генә китмей. Күпме генә яшәсәң дә гомер ул җитмей. Яши белсәң гомерләрне яшьнәп үтәрлек. Гомерләрнең һәр бер көнен бәйрәм итәрлек. Эх дисәк тә, уф дисәк тә узак гомерләр. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Ялмайсак яктырып китә кояшсыз көннәр. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Шаугыр килеп яшигәле исән сау чакта. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Гомерләрнең бер минутын уздырмыйк бушка. Тантана алга таба дәвам итә. Бар җыелган якыннарыгыз сезнең хөрмәткә бокаллар күтәрә. Шул чак Шират яңа Зимница авылында гомер кичерүче кодагыегыз Фәвзия Мирзаҗановна Богданова, кызы Гүзәлия, кияве Дамир, оныклары Илназ, Диляра һәм Аделинага да килеп җитте. Ходай биргән гомерне заяга уздырмаска кирәк диләр.
әүкенмәслек итеп яшәү ничек була соң ул? Бу сорауга без үзебезнең кодабыз Фәргатча яшәргә кирәк дияр идек. Кодабыз яз кояшы сыман бу дөньяга бик йомшак күңелле булып туган. Тормыш иптәше, кодагыебыз Дамира белән алар Худайдан туры китерелеп куштырылган парлардыр. Шуңа да гаиләләренең чәчкә атып яшәве худутларының туры килүе аркасында. Әйтергә кирәк, кодабыз шикелле сабыр, тыйнак, акыллы, үз сүзендә торучан, мәрхәмәтле һәм ярдәмгә ашыгучан кешеләр бик сирәктер. Без аны һәр кешегә дә бары үрнәккә генә куяр идек. Кадерле кешебез, син тормышка ямь истә, без якыннарыңны куандырып яшисең. Һәр вакыт туганнарны җыеп, һәрберебезгә ачык йөз күрсәтеп гомер кичерәсең. Кешелекле, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Матур сыйфатларың өчен без якыннарың гына түгел, күпләр хөрмәт итә үзеңне. Балаларың әти дип, оныкларың бабай дип өзелеп тора. Туган көне уңаеннан сиңа бәхетле, озын гомер, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Һәр чак шулай ягымлы, ихтыяр көчле, сау сәламәт бул. Киләчәктә дә бер-беребезнең шатлыкларына куанып яшәргә, һәр чак бергә булып, озын, тыныч гомер кичерергә язсын иде. Без сине бик тә яратабыз. Кодагыйга бүген килдек матур бәйрәмгә. Ни бар яхшы теләкләрне төрдек олы бәйләмгә. Кодабыз егет шикелле, 60-ка ошамаган, бер генә дә еллар узып кодабыз картаймаган. Телибез олы шатлыклар, кырышта исәнлеген, белеп яшә, безнең өчен кодабыз кирәклеген. Хөрмәтле Фәргат Рәшитович, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ömür uza, ölmek tuza, yıllar burazna sıza. Bal kuva koy bir kişiler, bir-birsin uza uza. Sinen de kala bu dünya, ol minnen de kalaşak. Her biri bizi bir gün Huday karşısına barışak. Yakınlarını kadirlerlik iman bulsun canlarda. Biz Hudaydan bayılık tügel, sağlık sırık tağınardan. Sinden de kala bu dünya, ol minnen de kalaşak. Her biri bizi bir gün Huday karşısına barışak. Решат, ты знаешь, как я тебя сильно люблю? Не было еще ни одного дня, чтобы я сомневался в своей любви. Матурам, başarılı. Hoş. Sen de kursunlar öyle, как я тебя люблю. Бар dünyada her kimning de nasip bo'lgan ilishi. Xudo yozganından eli uzalmagan bir kishi. Sinden de qala bu dünya, ol minnen de qalaşak. Her biri bizi bir gün Xuday karşısına barışak. Шау гөр килгән юбилей бәйрәмегездә, хөрмәтле Фәргат Рәшитович, читтә якын күршеләрегез Хасановлар гаиләсе, Хашия Яхьевна, балалары Ирфан Ханафиевич, тормыш иптәше Мәрьям Абдулловна,
Сызрыннан Римма Ханафиевна, тормыш иптәше Рафаэль Камилевич, барчасы да бала оныклары белән сезне аеруча җылы теләкләргә терәселәре килә. Инде теләк-теләр өчен безгә чират сыңлап килеп җитсә дә, бар теләкләр теләнеп өлгерсә дә, кабатланып китүебез барыбер артык булмас. Дистәләгән еллар без иңне иңгә куеп, һәр көнне тормыш мәшәкатьләрен, шатлыкларын да, кайгыларны да, эшен дә, бәйрәмнәрне дә бүлешеп, олы хәрефтән күршеләр булып яшәп киләбез. Ә күршеләрнең хакы Коръән Кәримдә язылганча, Хак Тәгалә алдында бик олы. Туганнардан соң икенче санда торабыздыр. Кайвакыт туганнар белән сирәк күрешергә туры килә. Шуңа да күршеләр туганнан да якынрак булып китә. Безнең очракта да шулайдыр. Һәм бу хисләрнең үзара булуына ышанып, өмид итәбез. Газизыбыз ямьле яз башында тугангадыр. Бигрәкләр дә олы җанлы, һәр кемгә ярдәмчел. Туганнар, бала-аныклар дип өзелеп торуың, гомер буе йөкнең иң авырын тартуың, барабәренә тормышың мул, бөтен. Сәламәт тәндә сәламәт акыл ди халык. Без дә шушы зирәк әйтемгә ияреп сиңа тән сихәте, озын гомер, бүгенгедәй зирәк акыл телибез. Кайгы хәсрәтләрне күп кичкән йөрәгең әрнеп кысса да, уфтануларыңны сиздермисең, сер бирмисең, шаяртасың, көләсең. Күршеләр дип бер-беребезгә чәй эчәргә керсәк тә, әлеге дөньяда күңелләргә ни җитәсең? Дәмирәбез белән без сезнең беренче ашыгыч ярдәмнәре булып торыйк. Һәм бу аралашуны берни өзмәсен. Фәргать, сиңа бүген 60 яшь. Юбилей инде гади түгел. Иратларның әлеге вакытта булган бар сыйфатларының да көче арта. Менә безнең теләк бары уңай сыйфатларының гына көче артсын, ә тискәреләре онытылып артта калсын. Күршедә яңгырый тавыш, әллә Фәргать бейиме, әллә инде түр уртасын якыннары билиме? Кем булса да шатлык уртак, юбилей килеп керде. Ходай аңа бәхет итеп 60 яшьләрен бирде. Тулы гаиләсе янында патша сыман утыра, кабатлыек, Фәргать бүген 60 яшен тутыра. Гырурланып әйтер өчен бу саннар ис китәрлек, күршебезнең көче булсын 100 яшенә җитәрлек. Бәлки аннан да узы бул, типтереп яшәр әле. Тик хәзергә иң шатлыклы, иң затлы гомер мәле. Котлыйбыз ихлас күңелдән, теләкләребез бәйләм, гөрләсен бар Камышинка, бүген бездә зур бәйрәм. Хөрмәтле Фәргать Рәшитович, күршеләрегез тарафыннан килгән җылы теләкләр чынга ашсын. Аларның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Туган көнедә телибез без теләкләренең изгесен, кайгы хәсрәт каралмасын күңелеңнең көзгесен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көне гомер бәйрәмең, гөл чәчәккә күмелсен. Озын гомер бирсен Ходай, саулыгын жәлләмәсен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Кунак итик туганнарны, дусларны, күршеләрне.